Гүлшәшәк. Татар халык әкияте. Борын заманда зур кар урман эчендә бер убырлы карчык торган. Аның бер улы белән Гөлшәшәк атлы бер килене булган ди. Карчык бик явыз икән ди. Гомергә яхшы кешеләрне аздырып, батырларны юлдан яздырып йөри икән ди. Карчыкның улы анасының явызлыгына түзә алмыйча дөнья гизәргә, бәхет эзләргә чыгып киткән. Гөлшәшәк әниләрен бик сагына икән, тик аның кайнанасы убырлы карчык бер җиргә дә чыгармый икән. Үзе төннәрен яхшы кешеләрне аздырырга, батырларны юлдан яздырырга чыгып киткәндә, киленен өендә бикләп калдыра икән ди. Төннәрдән бер төнне убырлы карчык ниндидер явызлык эшләргә чыгып киткәндә, ишеккә йозак салырга оныткан ди. Көлгә салган күмәчләрен дә калдырып киткән ди. Аның чыгып китүе булган, ишекнең ачык калуын белгәч, Гөлшәшәк шундук әниләренә җыена башлаган ди. Урман эче бик якты, күктә айлар калыкты, көлдән күмәч аламын, әниләргә барамын, дип җырлый, куенына төшү күмәчне кыстырган да, әниләренә кунакка чыгып киткән ди. Төн киткән, көн киткән, бара торгач байтак җир киткән. Ул арада убырлы карчык кире әйләнеп кайткан да, килене артыннан куа чыккан. Сыры бүресенә кергән ди, җирне исни чаба икән. Чаба торгач киленен куып җиткән ди. Гөлшәшәкнең каршысына төшкән дә, калын тавыш белән улап җибәргән ди. Көлтә койрыгым булгый улаем, күмәчләремне бирмәсәң калҗа турайым. Калҗа турайым. Гөлшәшәк бик курыккан. Күмәч биреп кенә котылыр иде дә, ул вакытта инде аның күмәчләре калмаган. Ары караган ди, бире караган ди. Якында гына тузгак башлы, куыш эчле зур карама күргән. Шул карамага ялына башлаган ди. Әйләнмәле карама, бәйләнмәле карама, сыры бүре куып җитте. Яшерсәнә карама. Әйләнмәле карама Гөлшәшәкне бик кызганган ди. Тиеннәр чикләвек җыеп, ярканатлар көн уздырып чыга торган кечкенә генә куышның ишеген ачып җибәргән иде ди. Гөлшәшәк шул куышка кирип качкан ди. Сыры бүре карама төбен тырный улаган ди. Гөлшәшәкне чыгара алмагач, таң алдыннан өенә кайтып киткән ди. Ул арада таң аткан, кояш чыккан, көн булган. Гөлшәшәк карамага рәхмәт әйтеп, тагын үз юлына чыгып киткән. Бара торгач кич булган. Сыры бүре килене эзеннән исни барып, аны тагы куып җиткән. Гөлшәшәк алдына төшеп, тагын улап җибәргән ди. Көлтә койрыгым булгый урайым, күмәчләремне бирмәсәң калҗа турайым. Гөлшәшәк бик курыккан ди. Ары караган, бире караган. Түгәрәк аланда матур күл бар икән. Гөлшәшәк шул күлгә ялына башлаган. Түгәрәк алан көмеш күлнең суы мул, сыры бүре куып җитте. Яшерсәнә көмеш күл. Көмеш күл Гөлшәшәкне бик кызганган ди. Тирән суын айкалтырып, дулкыннарын чайкалтырып, Гөлшәшәк басып торган җирне тирән су белән урап алган. Сыры бүре күл читендә бүленеп калган ди. Сыры бүре күл читен тырный, төне буе улаган ди. Гөлшәшәк янына керә алмагач, таң алдыннан тагын өенә кайтып киткән ди. Ул арада таң аткан, кояш чыккан, көн булган. Гөлшәшәк көмеш күлгә рәхмәт әйтеп, тагын үз юлын дәвам иткән. Барган ди, иртә киткән, кич җиткән. Китә торгач урман кырыена ук килеп җиткән. Инде әниләренең өйләре күренә башлаган. Тик шул урында сыры бүре тагын куып җиткән. Көлтә койрыгым булгый улаем, күмәчләремне бирмәсәң калҗа турайым. Гөлшәшәк бик курыккан. Ары караган, бире караган. Басу кырыенда үсеп утырган куш каенга менеп киткән ди. Сыры бүре куш каенның тамырларын казый башлаган ди. Гөлшәшәк бик курыккан икән ди. Инде монда кайтып җиткәч тә, әниләремне күрмичә,
үләрмен микән ни соң дип елап утыра икән. Шунда Кушкайын башына бер сыерчык килеп кунгандай. Гөлчәчәк сыерчыкка ялына башлаган. Аламыйын сыерчык, кыламыйын сыерчык, чәч бөртегем әманәтем, илтеп бирче сыерчык, илтеп бирче сыерчык. Гөлчәчәк сыерчыкка бер-ике чәч бөртеген алып биргәндәй, сыерчык аны алып Гөлчәчәкнең әниләренә очып киткәндәй. Чәч бөртеген аларның капкаларына элеп куйган икәндәй. Гөлчәчәкнең абыйсы капка төбенә чыккан, чәч бөртекләрен күргән. Аха, кара юргам кашнып торганда ял бөртекләре калган икән дип, чәч бөртеген алып кереп, думбырага кыл итеп тарткандый. Гөлчәчәкнең җиңгәсе думбыраны аяк тибеп бии-бии уйный башлаган икән. Думбыра кылы Гөлчәчәк тавышы белән җырлап җибәргән. Бии-бии уйнама, билгенәем авырта. Тибә-тибә уйнама, түбәләрем авырта. Моңа җиңгәсенең исе киткән. Апау, бу думбырага ни булган? Ни дип әйтә? Думбыраны иренә биргән. Ире чиртеп уйный башлаган икән, думбыра тагын җырлап җибәргән. Басма, басма, абыем, башкынаем авырта. Чиртмә, абыем, чәчкенәем авырта. Урман буе Кушкайын, Кушкаенда сеңлең бар. Кушкаенның төбендә кайнанам убырлы бар. Думбыраңны куй, абый, Кушкаенга кил, абый. Шуннан соң абыйсы, карасана, Гөлчәчәк сеңлем карап була язган бит, дип чукмарын алган да ди, бүре тибә торган атна атланып, урманга чыгып киткән. Ул барып җиткәндә, соры бүре Кушкаенның тамырларын актарып бетерә язган. Кушкаен менә авам дип тора икән. Гөлчәчәкнең абыйсы соры бүрене бәреп үтергән ди. Гөлчәчәкне иләренә алып кайтып киткән. Шушы көннән бирле Гөлчәчәк бик рәхәт